Китапхана сер дөньяһы. Уның кәштәләрендә тезелеп торган китаптар күңелләрне илкендереп, мөгъҗизәле илгә әйдәй. Төпләнгән кагыз басмалар белән якынданрак танышыу, уларны кулга алып уку теләге уяна. Китапханабызга килгән, мин яңа китап белән таныштырып китәм. Ул башкорт ыруларының тарихы дип атала. Был күп томлы китап. Һәр бер китап бер ыруга багышланган. Был китап инде 6-нчы ел сыгарыла. Билдәле тарихчы галимнәребезнең эшләре, хезмәтләре олы баһага лаек һәм был эште җитәкләгән билдәле тарихчы галим Салават Хамидуллин. Китапханабызда был томлыктың 9 тома килде һәм тагыла Бөрьән һәм Түнгәүр дигән томдарын яңрак безгә үдебезнең төбәгебезнең тарихчысы галим Фуат Мурзагали улы Сөләйманов яңрак безгә бүләк итеп китте. Уның хезмәтләре ошо китапка иңгән һәм без уга зур рәхмәтлебез. Тарихчы галимдарыбыз китапта генетик материалдар белән эшләүдә гыйльми әйләнешкә индергәннәр. Кан аша милләт һәм ыру бүленешен тикшерү ул. Халыкты өйрәнгәндә тулы мәгълүмат бирә торган корал ул. Был тарихи сыганак кына түгел, туранан-тура шәҗәрәгә бәйле, кире кагып булмай торган документ. Китапка тарихчы галимнәрнең күп экспедицияларда катнашулары, архив материалдары, фольклор материалдары бик күп иңгән. Кемдер был китап белән кызыксына, безнең калабызның китапханаларына килеп алырга мөмкин, укырга мөмкин. Безнең китапханага күп кенә вакытта киләләр китап укучылар үзләренең шәҗәрәһен төзергә, кемдер үзләренең нәсел ептәрен барларга теләй, уларга был китап бик һәйбәт кулланма булып торачак. Укыган ил уҙыр, укымаган ил туҙыр ди халык акылы. Тарих төпкөлдәрен байкап, башкорт ырулары тураһында сике хазина туплаган был басмаларҙы укымай калмагыҙ. Таныш булығыҙ, фәһемле китап.